Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli dostlar. Bugün biz sizin bilen kim bizin haqiqiy do'st ham haqiqiy dushman ekanligini oshiklarmiz. Shundan da bir kishilar bizning ko'ngli bizga yaqin bo'lgan kishilar, do'stlar, iptashlar, yaqin bandalar, bizga foyda keltirgan, yordam etgan, kengash bergan, bizga baxt tilagan Alarni yönəşə tuturğa tırışabız. Ham var düşmanlar. Alarni bik yakın aytmayız. Amma da lakin Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadislerin birisinde ayta: "Wahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna ba'idaka yawman ma ve ba'd ba'idaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma." Hadislerin birisinde aytila: "Yakın kişini Dostыңны yakın tut. Әмма да лекин бил, бәлки берәр көнне ул якын кешеләр төркеменнән ерак һәм дошман кешеләр төркеменә күчәргә дә мөмкин. Шуны онытма. Ва бигат бәгидәкә һәм ерак тотсан, ерак тот дошманнарынны. Әмма да лекин бил, шундый көн келіп шығырға мөмкин. Ул дошманын синең күңелеңә хуш булмаган бәндәң, бәлки синең иң якын дусларыннан булырга мөмкин. Ягъни Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйтә: якын айткан вакытта да һәм ерак айткан вакытта да бәндәләрне бик якын айту да һәм бик ерак айту да тиешле түгел. Һәм шуннан да тормышта шундый хәл күргәлибез. Бер танышым сөйли: "Хәзрәт ди, бергә эшлидерик. Бер бәндә белән һаман аның белән әрләшә идек, һаман спорлаша идек. Мин аны бик начар кеше дип күзаллы идем, әмма дә ләкин бер ара килде сынау. Малсыз калдык, балаларыбыз авырта башлады. Дәвалану өчен biz ярдәм сорап мөрәҗәгать иттек бергә янәшә эшли торган кешеләргә. Дусларым, якыннарым, миңа ярдәм итерләр дип уйлаган кешеләрем тарафыннан бөтенләй юк дигән дәрәҗәдә ярдәм килде. Хәтта бөтенләй килмәде дә дип әйтсәм дөресрәк булыр дип әйтә ул шушы абзый. Әмма дә ләкин дошман дип күзаллаган, анардан шитләшеп жүргән ул кеше шактый булышты. Көне-төне безнең шушы авыртудан кытылу юлында ярдәм итү нияте белән чабып жүрде. Һәм шактый булышты. Шунда аңладым, әйе, нинди кеше икәнлеген. Һәм ул миңа бик якын, bir туган абыем кебек якынайды. Һәм дусларым да ярдәм итмәгән вакытта, туганнарым да мине оныткан вакытта, ул Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән ярдәмче булды, ярдәм итеп торды. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, бигрәк тә кеше белән якынайган вакытта, дуслашкан вакытта, күңеле безгә якын күргән вакытта шуны онытмыйк. Бик якын китертүдә һәм ерак айтуда тиешле түгел. Һәм кешеләрне якын айткан вакытта шуны белик: Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шулай яратырга мөмкин. Ул кеше безнең иң якын, иң күркәм, иң ярдәмче бәндәләрдән булырга мөмкин. Һәм яраткан вакытта, якын айткан вакытта бигрәк тә әйе, Аллаһ ризалыгы өчен, ягъни Аллаһ Тәгаләне хөрмәтләү белән шушы кешене дә хөрмәтләсәк, ул вакытта шушы кеше ул безнең иң якын дуслардан булыр. Һәм хакыйкый Коръәндә бик матур мисал бар. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Хакыйкый сезнең дошманыгыз. Дошманнарның дошманы булган ул кем? Ул шайтан." Ягъни сезне туры юлдан,
Аллаһы Тәгаләнең нурыннан, рәхмәтеннән ерагайтырга теләгән шайтан дип Аллаһы Тәгалә безгә әйтә. Ни өчен? Чөнки ул безне Аллаһы Тәгаләдән ерагайтырга тели. Менә кешеләр арасында да чын хакыйкый дошман булып торган кешеләр, дошман булырга теләгән яки дошман булырга тиешле булган кешеләр, ул Аллаһы Тәгаләдән ерагайта торган кешеләр булса, ул вакытта дусларыбыз Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган булса, без Алла берсә ике дөнья бәхетенә, бәрәкәтенә ия була алырбыз, шат иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.